Башка темаларга күчәбез. Габдулла Тукай әдәби музейында әдәбият галиме, филология фәннәре докторы, профессор Резида Ганиеваны искә алу кичәсе булып узды. Галим студентларга 60 елдан артык гарәп, фарсы, төрки, татар әдәбиятлары тарихын укыта. Резида Ганиева 2 дистәгә якын фән кандидаты һәм докторант тәрбияләгән. Күп санлы фәнни мәкаләләр, китап, монографияләр авторы. Шулай ук укыту программалары, энциклопедияләр төзегән. Фәндә, тормышта туганнары арасында койда гына булса да, ул иң беренче урынга кешелек сыйфатларын куеп яшәгән шәхес. Резида Кадир кызын искә алырга иҗатташ дуслары, шәкертләре, туганнары килгән иде. Резида Ганиеваны остаз һәм шәхес буларак гаять зурлап искә ала. Үзенең бөтен аңлы гомерен татар әдәбияты фәненә башлаган шәхес. Ул 50 елдан артык Казан дәүләт университетында студентларга белем бирә. Һәм шуның белән бергә ул татар әдәбият фәненең үсешенә, андагы яңа эзләнүләргә юл ача. Резида апа кебек җитәкчеләр бик әзер дип әйтәсем килә, чөнки ул үзенең шәкертләренә аерым бер мәктәп үтә, аның белән эшләгән вакытта.